Йыратывашыч майялыман. Удо, иркан. Чаваш челги бурчухне тынже путмен. Кодаму мелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез, сез Татарстан 24 телеканалында туган тел тапшыуын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгенге тапшыру гармон һәм баянның килеп чыгу тарихы. Татар мәдәниятендә әлеге уен коралларының әһәмияте, атаклы гармончылар һәм гармон ясаучылар хакында. Көйләрендә минем милләтемнең бәхетләре яши, сагышы. Татар күңлен ачып бирә бары моң сибелгән тальян тавышы. Бұрынғы заманнардан ук татар халкы моңлылыгы, уен коралларында ыста уйнавы белән аерылып торган. Безнең милләттә киң таралган уен коралларының берсе ул гармон. Гармон телләрендә милләтебез тарихы чагыла дисәк тә ялгыш булмас. Гореф-гадәтләребез, бәйрәм юлаларыбызның үзәгендә һәр вакыт гармон беренче урында. Гармонның килеп чыгу тарихына күз салыйк. Аны беренче булып 1782 елда Берлин остасы Бушман ясаган дип исәпләнә. 19 гасыр башында беренче ирен гармоны ясала. 1829 елда хәзерге гармонга охшаган беренче гармон уйлап табыла. Шул еллардан башлап күп кенә осталар әлеге уен коралын үзгәртү, яхшырту юнәлешендә эшли. Беренче гармоннарны Вена шәһәрендә һәм Италиядә, 19 гасырның 30 елларында Россиянең Тулы шәһәрендә ясый башлыйлар. Елдан ел ул камилләшә бара. Осталар гармонның Тулы, Балагой, Саратов, Себер, Касимовка кебек төрләрен булдыралар. Аннан соң ике рәтле Вена гармоны бигрәк тә хромка дип аталган төре популярлык казана башлый. Әкренләп гармон барлык милләтләрнең дә диярлек яраткан уен коралына әверелә. Татар гармонының тарихы исә Михаил Вараксин дигән оста исеме белән бәйле. 20 гасыр башында Вятка губернасыннан килгән бу кеше Казанда гармоннар ясый башлый. Вараксин гармоннарның даны тиз арада еракларга тарала. Һәм 1934 елда гармоннар фабрикасы төзелә. 1950-1960 елларда Татарстанда гармон ясау эше киң кыла җәя. Талантлы яшь осталар барлыкка килә. Мәсәлән, Арчадан Салих Вәлиев, Балтачтан Рамазан Әсхәддинов, Казаннан Салих Шәйдуллин. Татарлар арасында бигрәк тә тальян гармон киң таралган. 1860 елларда ук этнографлар гармонны татар авылларының бизәге дип яза. Халкыбыз моңлы җырчыларга гына түгел, гармончы баянчыларга да бик бай. Татар дәүләт филармониясендә узган «Эх, гармоннар уйный белсәм» дип аталган концерт моны тагын бер кат исбатлады. Кичәгә зал тутырып зыялы тамашачы һәм күренекле музыкантларыбыз җыелган иде. Алар белән замана музыка сәнгате хакында гап куйдырдык. Замана үзенең таләп итә. Бу заманча аранжировкалар белән булганда да әйбәт, чөнки ике якны алып бара кирәк. Менә живой инструмент уйнаганда и ике якта да теге. Чөнки яшьләр үсеп килә, аларны булай живой уйнап кына хәзер, чөнки бөтен дөнья буйлап шундый аранжировкалар, төрле ниләр безнең иҗатка, безнең культурага, мәдәниятка керә, западный культура. Шуңа күрә безнең яшьләр күбесе интернеттан нидән күп барыбер тыңлыйлар. Безгә менә шушы аранжировка аркылы үзебезнең йөзебезне югалтмыйча, үзебезнең моңны югалтмыйча, менә эшли белергә кирәк. Бүген әлеге уен коралын кайларда үзләштереп була. Яшь талантларга кая барасы? Кемгә мөрәҗәгать итәсе? Музыкальный мәктәп, училище һәм консерватория и институт культуры бар инде. Анда инде иҗатка әйбәтрәк. Чөнки анда теге бик классика бахларныларын бик теге каты бәрелмиләр. Менә шушы системалар әзрәк йогынты ясый инде менә. Миңа калса, мин эшләр идем менә, допустим, народный кинони икән бу малай. Нәрсәгә аны иттектергә теге бахлар классика белән. Теге үсеш өчен генә бераз гына биреп карарга да, теге зур әйберләр булмаган, теге башны катырмыйча гына. И шушы направлениене анырга менә шундый педагоглар кирәк иде, милли педагоглар дип әйтик. Кемнеңдер классикага күбрәк тартыла, операга, менә аның өчен инде консерватория, училище бик әйбәт. Ну, Аллага шөкер, безнең училищеларда татар традицион кафедралар ачыла. Шуңа күрә мөмкинчеләр барыбер бар, таланты булган кешенең барыбер теге үсәргә тырышлыгы булса, барыбер ул
үзенең үсеп чыга. Бүтән яхшы баянчылар кичкенә вакыттан ук мәҗлесләрдә уйнарга өйрәнделәр. Менә шуннан башлап, аннары музыкаль мәктәп мөмкинчелеге булса, музыкаль мәктәпкә җиргә кирәк. Чөнки анда сез икенче төрле үсеш була инде. Профессиональ үсеш башлана инде шуннан. Аннан тырышрак кирәк училище мәктәпләренә, менә шунда тырышрак кирәк. Тырышлык кирәк инде бөтен җирдә. Менә спортсмен булыр өчен һәр көн кирәк бит менә залларга барып заниматься-ларга. Монда да нәкъ шулай ук. Залда булмаса, өйдә заниматься ителмәсә, һәр көн хотя бы ярты сәгать, 1 сәгать, 2 сәгатькә баянны алмаса, зур баянчы, зур музыкант булып булмый. Яшь музыкантлар өчен күренекле баянчы, композитор Ринат Валиевның киңәшләре шушылар. Аларга колак салган гармунчы үз юлын һичшиксез табар. Җыр халыкның иң киң таралган, иң хөрмәтле иҗат җимеше. Татар халык җырларының моңын күңелең белән тоясың. Милли уен биюләрен күрсәң, аерыла алмыйча карап торасың, яки кушылып бийсең. Ниндидер бер көч тальян гармон тавышы булып сине үз артыннан ияртә. Тальян моңы булып күңел кылларына кагыла. Үзәкләрне үзәрдәй тальян моңа. Ул безне каядыр еракка, әби-бабаларыбызның яшьлегенә алып китә сыман. Чөнки ул елларда иң кадерле әйбер тальян гармон булган. Тормышның бар матурлыгы һәм гүзәллеге нәкъ менә шул тальян моңнарында чагылган. Татарларда элек-электән гармонсыз авыл булмаган. Яшьләрнең аула гыйләре, кичке уеннары берсе дә уен җырсыз, гармонсыз үтмәгән. Сугыш вакытында да гармон тарта белүче малай авылда иң кадерле зат булып саналган. Аны әнисеннән ялынып сырап, кышкы кичләрдә кадерләп, чанага утыртып алып киткәннәр, китереп куйганнар. Гармон авыр чакта халыкның юанычы, бәхетле вакытта шатлыгын уртаклашучы булган. Безнең бабаларыбыз гармонда уйнарга өйрәнер өчен хәтта караңгы мунчаларга да кача торган булганнар. Ник дисәгез, моның әллә нисере юк. Авылда эш күп бит. Бөтен эшне ташлап, ничек инде гармон кычкыртып утырасың. Эш беткәч, кичен бар кеше йокларга ята, тавышланырга ярамый. Ә кышкы озын төннәрдә ягылган мунчада җылы һәм караңгы. Сине беркем ишетми, рәхәтләнеп уйнарга була. Шын талантлар нинди генә шартларда да үз юлларын яралар. Бүгенге көндә әлбәттә гармонда уйнарга өйрәнер өчен караңгы мунчага качырга кирәкми. Шәһәр, районнарда музыка мәктәпләре, авылларда музыка түгәрәкләре эшли. Теләге булган һәр кемгә мөмкинлекләр җитәрлек. Борынгы заманнардан ук татарлар моңлы булулары, гармонда оста уйнаулары белән аерылып торган. Тик татарларда гына түгел, күп милләтле республикабызның башка халыкларында да гармон төп уен коралларының берсе. Аны милләтләрне берләштерүче бер символ дип тә атарга мөмкин. Гармон моңа гасырлар дәвамында халыкларның рухи бердәмлеген ныгыткан. Һәр бер халык гармонны үзенең көйләренә җайлаштырып ясый. Кавказ халкында, мәсәлән, Кавказ гармоникасы гамәлдә, Саратов гармоны Саратов халкы такмакларын башкару өчен җайлы. Хәтта кыңгырауы да бар. Ә татар халык көйләрен башкарганда исә үзебезнең тальян гармоныбыз кирәк. Халкыбызның күренекле гармончылары белән танышуны дәвам итәбез. Чиратта Закир абый Шахбан. Аның моңын халык яхшы белә, һәм әлбәттә, баяныннан башка күз алдына да китерми. Бала чактан ук булды гармонга, баянга булган мәхәббәт. Мәшһүр җырчыларыбызның язмаларын пластинкаларда тыңлатып тәрбияләде әнием. 5 яшымда әнием гармон алып бирде. 8 яшымдан бирле кулымда баян булды бу 70 еллар җәмәгать. Шуңа күрә баяндан башка мин үзем дә тормышымны күз алдыма китерә алмыйм. Ул минем аергысыз уен коралым. Гомер буе үземнең эшчәнлегемне татар җыр сәнгатен пропагандалау эшенә багышладым. Һәм баян һәр вакыт минем кулымда. Мин Ходай Тәгаләдән исәнлек, саулык, якыннарыма бәрәкәтле тормыш сорап дуа кылганда һәр вакыт Аллаһ Тәгаләдән сорыйм: Ходаем, яраткан Аллам соңгы көнемә кадәр шушы баянымны кулымдан алмасын ярар иде дип. Бүген дә менә шушы проект барлыкка килгәч, шундый сөендем. Бигрәк тә бүгенге концертны башлап җибәрүем белән дә бик бәхетле. Халыкны матур иттереп, үземнең иҗатым белән, үземнең җырларым белән сөендермен, концертны
дәрәҗәле рәвештә күтәреп җибәрермен дип өметләнеп калам. Проектны Татарстанның халык артисты Вил Усманов оештырган. Җырчы гармунчыларны җыйган да кичә оештыру тәкъдиме белән чыккан. Иҗатчылар да бу фикерне хуплаган, тамашачылар исә аеруча шат. Еллар узган саен эволюция, үзгәреш, прогресс бара, замана үзгәрә, ләкин гармунга мөнәсәбәт шактый өстенрәк булуын таләп итә. Шуңа күрә менә әле бу концертта яшь егет катнаша, безнең коллегабыз Илназ Башның улы Камил. Ул әлбәттә күңелне сөендерә, шундый яшь үсмер егетләр, 12 яшьлек малай шундый әйбәт иттереп, оста иттереп уйный инде, 6 сыйныфта укый ул музыка мәктәбендә. Менә бу әйберләр бик сөендерә. Гармун, баян уйнау сәнгатен пропагандалау өчен һичшиксез алып барырга кирәк һәм безнең җырчыларның, музыкантларның монда өлеше бик зур дип Әгәр дә әти-әни үзенең баласында шундый баянда уйнау теләге һәм сәләте ачты икән, бик күп шөгыльләнергә кирәк, бик күп үз өстендә эшләргә кирәк. Алга таба максатлар куеп, шул максатларга ирешү юлларын эзләргә кирәк. Шул вакытта гына ниндидер нәтиҗәгә ирешеп була. Баянчы һөнәре ул бик күп шөгыльләнү һәм үз өстендә бик күп эшләүне таләп итә, бик күп вакыт шөгыльләнергә кирәк. Хәтта менә безнең коллегабыз Рөстәм Валиев үзе әйтә торган иде ул. Мин 8-әр, 10-ар, 12-шәр сәгать шөгыльләнә идем көненә дип. Шул вакытта гына шул күнегүләр белән, аның махсус күнегүләре була, этюдлар, төрле күнегүләр уйнап, менә шулай үсә инде баянчы. Бу дөньяда кеше күңелендә алый торган аңлатып булмастай гаҗәеп бер көч бар. Ул да булса музыка. Музыка ул якты киләчәккә рухландыра. Күңел түрендә сакланган иң матур хатирәләрне яңарта, җанны җылыта, өмет уята. Аның сихри көчен хәтта табиблар да кире какмай. Күңелләргә музыканы бар яме белән җиткерүче тагын бер популяр һәм халык өчен кадерле уен коралы ул баян. Баянны авыл мәҗлесләрендә, кич утыруларда, төрле үзешчән сәнгать концертларында, профессиональ сәхнәдә һәм конкурсларда күрергә мөмкин. Баян гармунның энесе дисәк тә ялгыш булмас. Алар бер-берсенә бик охшаган халык уен кораллары. Баянны Буян исемле борынгы җырчы хөрмәтенә атаганнар. Ул үзе җырлар чыгарган һәм гөслә сыман кыллы уен коралында уйнап, үзенең җырларын үзе башкара торган булган. Баян Татарстанда гына түгел, Россиядә дә иң популяр музыка коралларының берсе. Аның үзенә генә хас уникаль тавышы, кабатланмас моңы бар. Ул флейта, орган, кларнет кебек уен коралларының яңгырашын, матурлыгын үз эченә алган. Һәм татар халык музыкасының аерылгысыз өлешен тәшкил итә. Шуны да әйтеп үтәргә кирәк, бу уен коралы бөтен дөньяда аккордеон дип атала. Россиядә генә баян дип йөртелә. Татар музыка культурасы үсешендә зур роль уйнаган баянчылар турында да әйтмичә мөмкин түгел. Фәйзулла Туишев, Рәис Сафиуллин, Ильяс Шәрипов, Рәгъде Халитов, Мөхтәр Әхмәтов, Марс Макаров, Рамил Курамшин, Әхмәт Кәримов һәм башка исемнәр тамашачыларга яхшы таныш. Ярый хуш, яшь талантлар, яшь гармунчылар белән дә танышыр чак җиткәндер. Миңа 4 яшь булганда без әти-әни белән уенчыклар кибетенә бардык. Анда бик күп уенчыклар булды, музыкаль инструментлар булды. Миңа иң ошаганы анда яшел баян булган иде. Шул яшел баянны мин алдым да уйный башладым. Миңа ул теге настоящий түгел инде. Аны алдым да уйный башладым. Миңа теге бөтен кассир апалар, бөтен кассирлар миңа куй тимә уенчыкларга диделәр. Аннары без ул уенчыкны өйгә алып кайттык. Мин өйдә аның белән уйнадым. Аннары без концертларга барганда мин аны үзем белән алып барадыр, мәти кебек. Кулис артында мин артистларның
алар сәхнәдә үзләрен ничек тотканын, үзләре тамашачыларга ничек уйнаганнарын алардан күзәтеп һәм кабатлап тора дирем. Бүген инде Камил зур сәхнәләрдә әтисе белән бергәләп тә соло гына чыгышларын да ясый. Кулында яраткан уен коралы булганда бар дөньясын оныта ди әнисе. Енді менің ең бірінші болып гармон тілдеріне фломастер білән, карандаш білән сызып, байсаларына басырға керек деп. Шунда басқалай кешігіп кеттіп, һәм инде 7 яшта бірінші сыйныфка оқырга кергәндә баян белән киттеләр. Баянда инде уйнау 7 яшьтән башланып китте һәм бүгенге көнгә кадәр, Аллага шөкер, баян кулдан төшкән юк. Без инде хәлдән килгәнчә, тулысынча теге бер алдаусыз чын тавыш белән үзебез уйныйбыз, үзебез җырлыйбыз, халыкны алдау дигән әйбер юк. Халыкның реакциясе инде күп вакытта бик яхшы, бик җылы кабул итәләр. Яшьләр хәзер бик теләп гармунда, баянда уйнарга зур теләк белдермиләр, бик кызганыч инде бу. Нигә булса да бары теге үзебезнең туганнарыбыз арасында, үзебезнең энекәшләребезне, сеңлекәшләребезне ничек тә булса шушы гармунга, җырга, моңга, элеккеге җырларга игътибар бирсеннәр дип, шуларны яңгыратырга булса да тырышабыз инде. Эх, гармуннар уйный белсәм, моңлы җыр сузар идем. Моңсызларга моңнар биреп, бер җырлап узар идем. Гамсызләргә гамнәр биреп, эх, бер елатыр идем. Әби-бабаларыбыз уен коралларында уйнап, хезмәт авырлыкларын җиңеләйткәннәр, сагышлы җаннарына дәва алганнар. Уен кораллары әхлак тәрбия ягыннан да зур роль уйнаган. Моңга, музыкага тартылган баланың күңелендә явызлык булмый диләр. Чыннан да гармун, тальян, курай, мандолина һәм башка милли уен коралларын үз итүчеләр белән аралашканда, аларның күңел байлыгына, ихлас милли хисләренә сокланасың. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без бүген гармун һәм баянның килеп чыгу тарихы, татар мәдәниятендә әлеге уен коралларының әһәмияте, атаклы гармунчылар һәм гармун ясаучылар хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 телеканалында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш челги бурчухне, тенҗе путмен. Куда мумелис, истяну И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.